чираттагы жылы эчтәлекле кытлау сәламен без Урта Терешка авылына юллыйбыз. Бүген 14 июль көнне минем газиз кызым, хөрмәтле әниебез, яраткан әбиебез Гөлсем Гаяр кызы үзенең матур туган көнен каршылый дип башлаганнар. Әлеге язманы әтисе Гаяр Шамшиевич, кызы Гөлшат, кияве Радик, улы Радик, килене Зеленә, оныклары Радмир һәм Ландыш. Газиз кешебез Урта Терешка авылында Гаяр Шамшиевич һәм Расима Гадиевна гаиләсендә 3нче бала булып якты дөньяга аваз сала. Үзенең туган җиренә тугрылыклы булып, бүгенге көндә дә шушында гомер сөрә. Сөеклебез олы хәрефтән 2 баласына да әни була белде. Өебезне җылытучы кояш булып, гомере буе безне сый тулы табын артында җыйды. Әнкәйнең ягымлы карашы, назлы сүзләре, төпле киңәшләре хәзер дә еракларда безне җылыта да, юата да. Сөеклебез, торып синең көчле рухлы булуыңа таң калабыз. Нинди генә сынаулар алдыңа килеп төшмәсен, син югалып калмыйсың. Сынмый сыгылмый, гел елмаеп алга атлыйсың. Шулай булмыйча, үзеңнең олыгаеп җиткән әтиеңне, яраткан бабабызны тәрбияләргә дә вакыт, теләк табар өчен, безне гел көтеп каршылар өчен көч кирәк. Ә синең ул көчең җылы йөрәк җаныбыз. Без гомере буе сине яратып, сиңа табынып яшәрбез. Бер кайчанда сине ялгызлык утында яндырмыйча, җылы итеп әни дип кенә хөрмәтләп эндәшәчәкбез. Барысы өчен рәхмәт сиңа, кадерлебез. Балаларың да акыллы, тәртипле булып җитешеп, бүгенге көндә үз гаиләләре белән гомер сөрәбез. Кызың Гөлшат Сызран шәһәрендә яшәп, башлангыч сыйныф укытучысы буларак эшләп килә. Улың Радик Ульяновск шәһәрендә яшәп, полиция эчке эшләр бүлегендә хезмәт итә. Сөекле кешебез, матур туган көнең белән ихластан котлап, теләкләрнең иң җылысын эзләп, сиңа юллыйсыбыз килә. Беренчедән саулыгың какшамасын, матур күзләрең елмаюның нәрсә икәнен онытмасын. Гел шулай янәшәңдә ышанычлы дус туганнарың булып торсыннар. Бала оныкларыңның һәр казанышларына куанып, яшә дә яшә әле. Без сине бик яратабыз. Сине, минем газиз әнкәем, килә бигрәк котлыйсың. Синең бүген бәйрәмең, синең бүген туган көнең. Сөеклем минем, яраткан, газизым, ниләр телим икән сиңа? Бик күпне әйтәсем килә, кышып сөясем килә. Дөньядагы бар яхшылыкны сиңа телим, йөрәгемнең бер өлешен сиңа бирим. Юк бүтән җирдә синнән якынрак, сине генә яратам, бүтән нәрсәдән ныграк. Хөрмәтле Гөлсем Гаяровна, матур туган көнегез хөрмәтенә якыннарыгыз бүләккә җыр да сайлаганнар. Аны тыңларга чакырып калабыз. Dünya məşəqqətin, uçraşa